снова здравствуйте, дорогие телезрители. Праздничный эфир телеканала ТНВ продолжается, и буквально через несколько минут в самом сердце столицы Татарстана начнет свое шествие «Бессмертный полк». Хайырлы көн телевизор караучы ватандашлар, Яңа гасыр һәм ТНВ планета каналларында Үлемсез полк маршының турыдан-туры трансляциясын башлыйбыз. Әзерлекнең инде иң соңгы мизгелләре бара. Хәтер вакытысының башлангыч нуктасында хәзерге минутта ниләр булуы аеруча кызыклы безгә дә һәм шулай ук тамашачыларыбызга да дип уйлыйбыз. Шуңа да ирек мәйданында эшләүче коллегабыз Гөлназ Рәхмәтуллинага сүз бирик әле. Хайырлы көн, Гөлназ, без сезне тыңлыйбыз. Хайырлы көн, Илдар Лия. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Илләр буйлап үлемсез полк атлый. Россиядә генә түгел, башка илләрдә дә Бөек Ватан сугышы җиңүчеләренең фоторәсемнәре тыгыз сафлар булып мәйданнардан үтә. Татарстан халкы да яу кырында ятып калган, хәбәрсез югалган. Аяусыз көрәштә җиңү яулап кайткан батырлар алдында баш ия. Бөек җиңүгә 72 ел, тагын бик күп еллар узар, буыннар алмашыныр. Әмма сугыш хатирәләре һәм батырларның якты истәлеге күңелләрдә мәңге яшәр. Каждый год 9 мая мы чтим героев-победителей, ветеранов Великой Отечественной войны. Но с каждым годом их становится все меньше. Акция «Бессмертный полк» – это возможность героев стать героями навсегда и еще раз пройти маршем по улицам городов страны, которые они защитили, отстояли ценой своих жизней. «Бессмертный полк» – это миллионы ушедших и их потомки. Героев не забывают, героев чтят, несмотря на прошедшие годы. Яу кырында башын салган каһарманнарны онытырмау маршның бер максаты булса, балалар, оныклар, туруннарның ватанпәрвәрлек хисен тәрбияләүгә өлеш кертүе ап-ачык булган янә дә бер максатыдыр. Улы, зур илебезнең, данлы һәм шанлы Россиянең халкы бердән булып шулай хәтер вахтысына күтәрелү, ул минем уйлавымча күзләргә яшь китерер дәрәҗәдә бик мөбарәк һәм күркәм бер адым. Сегодня по улицам Казани в марше Бессмертного полка пройдет почти 100 тысяч человек. Колонна прошествует от площади Свободы по улице Кремлевской через площадь 1 мая до площади Тысячелетия, чтобы принять участие в масштабном концерте «Поющая Казань» и вместе с тысячным сводным хором спеть песни военных лет и песни о войне. Әлеге мөбарәк чараның тарихына күз салсак, бөек җиңүнең 70 еллыгына 2 ел элек Россия күләмендә зур проект оештырылган иде. Ул «Үлемсез полк» дип аталды. Искиткеч саваплы, кирәкле, мөһим эш иде ул. Кызганыч ки, еллар узган сайын сугыш хәсрәтләре вакыт тузанасында калып онытыла. Ятимнәр, тол хатыннар, газиз аналарның күз яшьләре истән чыга. Яу батырлары, фашизмның муенын борып, тарих чүплегенә ташлаган совет солдатлары да ни кызганыч бер-бер артлы тоныклана башлаган иде шул. Әмма үткәннәрне онытырга безнең һич кенә дә хакыбыз юк. «Үлемсез полк» проекты хәтер постында торучыларга яңа көч өстәде һәм яңа сулыш өрде. Старт всероссийской акции запланирован на 15:00 и начнется через несколько минут. Длина всего маршрута в столице Татарстана составит более 2 километров. Возглавит процессию самое большое знамя Победы площадью более 2000 квадратных метров. Чести пронести это знамя удостоены участники международного молодежного образовательного проекта «Союз. Наследники Победы». А это 600 человек из более чем полусотни городов России. Үлемсез полк акциясын 5 ел элек Томск журналистлары уйлап таптылар. Алар шәһәр халкын чираттагы җиңү көнендә һәлак булган геройларның портретларын күтәреп, урамнар буйлап тантаналы рәвештә ветераннар белән бер сафта узарга дигән тәкъдим кертте. Шагыйрь сүзе белән әйтсәк, эш күрсәткән ирне ил онытмас, каберенә изне суытмас. Казан исә Үлемсез полкка 2014 елда кушылып китте. Ул елны әллә ни күп шәһәрдәшләребез катнашмаган иде. Җәмгысе 500ләп кеше булыр. Алар җиңү паркы аллеялары буйлап сугыш каһарманнарының 200гә якын портретын күтәреп узган иде. Ә инде 2015 елгы полк маршы шул хәтле атрафлы булды ки, катнашучылар паркның барлык аллеяларына шыплап тулдылар. Бүтән гаиләләре белән килүчеләр байтак иде. Кулларында әлбәттә иң якын кешеләрнең сурәтләре. Йөрәктә сыкрандыргыч хатирәләр. Үлемсез полк маршында Казанда 70 еллык уңайыннан 1000 ярымнан артык кеше, барлыгы 820гә якын мәктәп укучысы, 700ләп казанлылар катнашты. Акцияның Казандагы оештыручылары белдергәнчә, ул көнне Татарстан буенча төрле мәйданнарга фотографияләр тотып, 35 мең укучы һәм студент чыккан булган. Үлемсез полк акциясында катнашучылар туганнары турында хатирәләрен безнең белән дә уртаклаша. Исәнмесез? Исәнмесез. Кем буласыз? Мин Фәнис булам. Минем Сафиулла улы Хабибулла Алиевның
8-нче баласы булам. Мин килдем үлемсез полк акциясына, әтиемнең батырлыкларын, сугышчан юлларын истә тоту сәбәпле. Минем әтием инде Батыр районыннан Чувашия астырда 39-нчы елны Кызыл армия сафларына чакырыла һәм Ирак көнчыгышта үзенең солдат хезмәтен башлый. Сугыш башлангач, ул инде аларны китерәләр Таман ярым утравына. Ул чын сугыш булып шунда юлларын башлый һәм инде бөтен юлларын шул Крым ярым утравында сугыша һәм көчле сугышларда Крымны азат дошманнардан Крым ярым утравын азат иткәндә катнаша. 2 тапкыр контузияла, 3 тапкыр яралана, 3-нче тапкыр инде ул бик көчле яралана, Сабын тавында, Сапунгара дип әйтәбез инде без аны. Шуннан соң инде ул госпитальләрдә кала. Аның 339-нчы Таман дивизиясе инде алга таба Берлингә, Бранденбургка таба китә. Инде әти госпитальләрдән соң яңадан армия сафларына басып, яңадан инде көнчыгышка Калхинголга, Манчжурийга җибәрәләр. Һәм шунда япон милитаристлары белән сугышып, сугышны шунда тәмамлый. 46-нчы елны инде ул 3 тапкыр яралы буларак армия сафларыннан демобилизация итеп, кайтып, авылга кайтып, әниебез белән тормыш төзи, 8 бала үстерәләр. Сугыш елларынан авырлыгыннан карамыйча, курыкмыйча. Әле бүгенгесе көндә әниебезгә 90 яшь, менә әле 7-нче майданың 90 яшьлек юбилеен уздырып килдек. Мин нәрсә әйтим инде? Аларга барысына да инде кем сугышта катнашкан туганнарга, авылдашларга, бөтен республика җумһуриятебезнең кешеләренә рәхмәт. Бу үлемсез полк бик дөрес акция. Ул безнең тарихыбыз, ул безнең яшь буыннарга, балаларыбызга безнең әти, бабаларыбызның батырлыкларын күреп, белеп яшәргә күрсәтә, яшәвен күрсәтә. Рәхмәт теләкләрегез өчен сезне дә бәйрәм белән тәбриклибез. Фәнис абый менә бүген бәйрәмгә буш кул белән килмәгән, әтисенең орден медальләрен дә алып килгән, аның фронт көндәлеген алып килгән. Менә карагыз әле, менә шушы саргаеп беткән бәләкәй генә дәфтәр. Ул сугыш юлларын үткән һәм үзенең хуҗасын исән-сау туган иленә, туган җиренә әйләндереп кайткан. Зур рәхмәт сезгә, бәйрәм белән тәбриклибез. Бәйрәм белән. За несколько недель до сегодняшнего дня заявили о своем желании участвовать в шествии более 100 тысяч человек. Активное участие в нынешнем шествии принимают представители молодежных общественных объединений Казани. В организации движения шествия неоценимую помощь оказали 500 волонтеров. Күп илләрне кара көмер ясап, үлек белән түшәп юлларына Қанға туймас Гитлер безгә табан сузган иде шакшы кулларын, җиребезне безнең кол итмәкче, кол итәргә азат халыкны, хыяллана фашист этләреннән талатырга бездән байлыкны. Көлеп аккан көмеш чишмәбездә канга баткан кулын юмакчы, Кырым кояшында кызынмакчы, балабызны килеп бумакчы. Юк бу илдә урын юл басарга, үз башына төшәр хәсрәте, туплар булып ява явызларга, халкыбызның ачы нәфрәте. Тыныч иде әле таңнарыбыз, аяз иде әле иртәләр. Дошман басып керде илебезгә, ир егетләр яуга китәләр дип язган ул елларда шагыйрь, башы ачылып һәм ялкынланып. С каждым годом все громче звучат голоса желающих переписать, переиначить или просто забыть великий подвиг тех, сражавшихся в этой страшной войне. И именно поэтому бессмертный полк и призвал потомков тех героев, чтобы помнили. Мы передаем слово нашим коллегам, которые работают на старте бессмертного полка, где они общаются с участниками этого марша. Добрый день, Влад! Добрый день, Лия. Сегодня в акции «Бессмертный полк» принимают участие и учащиеся кадеты, юноармейцы. Доброго дня, с праздником. Представься, пожалуйста. Спасибо, меня зовут Руслан Туманов, вас тоже с праздником. А с чьим портретом ты сегодня, чью память ты сегодня чтишь? Моего прадедушки. Расскажи немного вкратце его биографию. Он участвовал на 3 войнах, после был на финской, гражданской и Великой Отечественной войне. После всех войн, после госпиталя, как он дошел до Берлина, стал председателем колхоза. А сегодня 9 мая, День Победы. Какие эмоции ты испытываешь? Гордость, счастье. То, что вот мы благодаря ветеранам живем сейчас. Спасибо тебе, с праздником еще раз, хорошего дня и присоединяйся к своим коллегам.
Сегодня мы дошли до Берлина, а все остальное расскажу при встрече. Эти строчки из письма прадедушки ученицы Казанской школы номер 101 поселка Дербышки Аня Андреева запомнила наизусть. Они оказались последними в жизни ее прадедушки. Увы, Федору Федоровичу Тихонову было больше ничего не удалось рассказать своим близким. От тяжелого ранения он скончался 27 мая 1945 года и был похоронен в Германии, в городе Верден. Ғажап һәм әлбәттә бер вакытта сөйенішле дә. Бейек җиңүнең 72 еллыгына бөтен дөнья бу чараны күтәреп алды. Бу табигый да кебек. Сугыш карасаты кагылмаган бер генә йорт, бер генә фатир, авыл я бистә калды микән? Юктыр. Утлы карасат афәте һәр өйнең ишеген шакырга өлгергән. Һәммәсе өчен дә ул катлаулы сынау булган. Бу адымны Үлемсез полк маршын без саваплы дидек. Ватанны сөю иманнан дигән пәйгамбәребез. 41-нең салкын һәм суры көннәрендә илне яклап яуга күтәрелгән бабаларыбыз гел истә. Алар иң авыр көннәрдә Мәскәү янында кискен бурылыш ясаган дәврдә шәһид киткәннәр. Бүгенге Үлемсез полк маршы башкалабыз Казанның үзәгендә оештырыла. Ирек мәйданыннан башланачак 2 чакрымлы агым 1000 еллык мәйданына юнәләчәк. Сегодня мы вспоминаем имена героев тех лет и присоединяемся к этой международной гражданской акции «Бессмертный полк». «Бессмертный полк» – проект глобального масштаба. Так мы показываем, что в каждой российской семье хранится память о предках, о тех, кто своим подвигом и героическим трудом в тылу приближал победу в Великой Отечественной войне, самой кровавой войне 20-го столетия. Көріп тұруыбызша, әлеге марш көп кішіде зор қызықсыну уятты. Ата-бабаларыбыз мирасына битараф түгіллігібізні дәлиледі. Ең сүйінішісі, исән-сау ветераннар ғұмырлары һәм батырлыклары заяға булмаганны аңлаячаклар. Чөнки дәвамчылары гамьсезлек баткаклыгында түгел, шөкер. Алар узганнарны барлый, батырларны эзли. Хәтер яктысын күңеленә нур итеп сала. Казан урамнарына җиңүчеләрнең оныклары атлаячак. Бу агымда хәтер ташкыны. Анда сез тарихка, ата-бабаларыбызга битараф булмаган яшь буынны, рәхмәтле оныкларны, сугышның ятим балаларын, яу хакында ишетеп кенә белгән дәвамчылары булуын күрәсез. Хәзер сүз Ирек мәйданындагы коллегабыз Гөлназга. Үлемсез полк акциясында катнашучылар арасында яшь буын вәкилләре дә шактый. Аларның берсе бу минутларда безнең яныбызда ул Рахматуллина Алисия. Алисия бәйрәм белән. Рәхмәт, сезне дә шулай. Үлемсез полк акциясында син кемнең портреты белән? Бу әниемнең дәүәтисе Дәүләтшин Габдурахман, ул Кама Тамагы районыннан, Яңасала авылыннан. Фронтка беренче көннәреннән китә шулай бит? Әйе, шулай. Менә берничә айдан соң ул Бау госпиталенә эләгә. Димәк, яраланган була. Әйе, соңгы хатында тиздән тереләм һәм кабат фронтка китәм дип яза. Менә шулай 41 елның ахырында инде гаиләсенә хәбәрсез югалды дигән язу килә. Рәхәнә дәванием 2 улы белән 27 яшендә тол кала. Бәлки кайтыр дип көтәчәк. Ләкин кызганычка каршы аның бүтән инде хәбәре булмый. Алисия, менә бүген бәйрәм белән тәбрикләп, ветераннарга, сугыш чоры балаларына нинди теләкләр әйтер идең? Рәхмәт сезгә җиңү өчен. Дөньялар тыныч булсын, гел. Рәхмәт, син дә бәйрәм белән тагын бер кат. Безнең әти сугыш башлангач ук июнь айында фронтка китте дип искә ала Татарстанның Ширмешән районындагы Карачишмә авылыннан Гомәр Галимовның кызы Фатима апа. Борханов Әхмәт Зыябзи белән алар гармун уйнап, җырлап авылны әйләнделәр. Ат арбасына алар янына мин дә утырып йөрдем. Апа белән икебезне шарап күперенә утыртып барды да әти, "Ятим каласыз бит инде, балакайларым" дип, икебезне кочаклап елап җибәрде. "Барыгыз, кайтыгыз инде, килгән юлдан читкә чыкмагыз, адашырсыз" дип узатып калды. Бу җәй уртасы, күрекле кырда арышлар өлгергән вакыт иде. Сабыйлык чорының шушы җите хатирәләрен саклаучы сугыш дәвре балалары да олыгаеп бара инде. Үлемсез полк шул хатирәләрне җыйдырмас өчен гаять тә кирәкле акция. Дед казанского десятиклассника Сергея Белова до войны был заведующим РАНО по Шереметьевскому району. Павла Николаевича долго не брали на фронт. Нужно было расселять эвакуированных в Татарстан детей. И все же в 1942 году он ушел на войну добровольцем. Воевал под Сталинградом, где подбил вражеский танк. Позже участвовал в операции «Багратион», проходил Пинские болота, а закончил войну на севере Германии.
У моего деда 3 медали за отвагу. Я, к сожалению, не успел с ним попрощаться. Он умер в год моего рождения. Но когда я собирал о нем информацию и нес его фотографию, был горд за него. Побольше бы таких людей, добавляет ученик. И вновь о подвиге своих предков готовы рассказать участники марша «Бессмертный полк» в Казани. Слово нашим коллегам. У нас есть возможность пообщаться с участниками акции «Бессмертный полк». Здравствуйте, с праздником вас. Представьтесь, пожалуйста. Здравствуйте, я Самурханов Хамза Хасанзянович. Рождение 1942 года, 19 марта. 19 марта мне исполнилось в этом году 75 лет. Сам я вынужденный беженец с 1994 года с города Баку, с горячей точки. Сам я проработал с 60 по 94 год 33 года в Каспийском нефтяном флоте. Из них 20 лет капитаном на буксировщике. В данный момент проживаю здесь, в Казани, где меня приняла родина моих родителей. Сегодня акция «Бессмертный полк». Почему вы приняли решение в ней поучаствовать? Я участвую в «Бессмертный полк» уже второй раз. Первый раз, год тому назад, в начале первый раз, вторично я уже второй раз здесь. Бессмертный. Отец у меня без вести пропал в 1943 году. Вот. Сегодня День Победы. Какие эмоции вы испытываете? Эмоции, гордость за отца. Благодаря такому отцу, как у меня и многим отцам, которые дали нам свободно, как говорится, от фашистских захватчиков освободить. И вот благодаря им мы сейчас живем. Спасибо вам, с Днем Победы. У Вики Азизовой дед был защитником блокадного Ленинграда. Его родные могли только догадываться о том, какие испытания выпали на его душу. Даже после войны он ощущал чувство голода. После обеда собирал каждую крошку со стола, ни одну не оставлял. Он защищал Ленинград все 900 блокадных дней. Его фотографию мне передала бабушка. Я бережно храню ее и его боевые награды. Со слезами на глазах, говорит Вика. Хәтер исән, шул исәптән Европа илләрендә дә. Лондонда 2015 елгы Сабан туе бөек җиңүнең 70 еллыгына багышланган иде. Анда килгән милләттәшләр генә түгел, казах, кыргыз, үзбәк, латыш, литва, рус, украин кешеләре дә җиңү җырларына кушылды. Моны мин үз күзләрем белән күреп торган идем һәм шуңа инандым. Авыр сынауларның кабатлануын беркем дә теләми, хәтта дөньяның бер генә илендә дә. Многонациональный народ Татарстана, татары и русские, чуваши и марийцы, украинцы и башкиры, евреи и удмурты, мордва и белорусы с честью выполнили священный долг воина, защитив не только своих близких, свои города и села, но и всю планету, не дав превратить ее в огромный Освенцим. Наши земляки принимали участие практически во всех больших и малых боевых операциях. В рядах действующей армии сражалось около 700 тысяч человек из Татарстана. Летопись Великой Отечественной войны полна примерами их бесстрашия и отваги. Безнең әлеге күркәм акция күп илләрдә аваздашлык таба. Чын мәгънәсендә батырларны үлемсезлеккә итүче марш бөтен дөньяның алдынгы илләре халкында битараф калдырмаган. Чөнки икенче бөтен дөнья сугышы исеменнән үк аңлашылганча күп мәмләкәтләрне кан яшь еларга мәҗбүр иткән. Үлемсез полк акциясе 2015 елда беренче тапкыр Америка Кушма Штатларында да узган иде. Ветераннарның фотосурәтләрен күтәргән колонна 3 май көнне Нью-Йоркның Бруклин күпере аша үтте. Парадта катнашучылар шәһәр халкына һәм туристларга Георгий тасмалары өләштеләр. Шәһәр мэриясе янына полкчылар сафына басарга килгән кешеләр кулларында 1941-45 елларда хәрби хәрәкәтләрдә катнашкан, яисә тылда эшләгән әби-бабаларының фотолары төшкән плакатлар, штендерлар тотканнар иде. Әлеге халык ташкыны Бруклин белән Манхэттенны тоташтыручы тарихи күпернең җәяүлеләр уза торган ягыннан сугыш җырларын яңгыратып атлап үткән. Бу чараны оештырган Американың рус яшьләре оешмасы белдергәнчә, масштаблы чарага сәяси карашларына һәм милләтенә карамастан һәркем катнаша алган. Каһарманнарны 1 минут тынлык белән искә алганнар. Мин бу бәйрәмне каршыларга дип Россиягә кайтмакчы идем. 9 май безнең өчен һәр вакыт бөтен гаиләне берләштерә торган мөһим вакыйга булды.
Бу акцияны оештырулары искиткеч яхшы. Мин бәйрәм шатлыгын биредә дә туя алдым ди, бабасының фотосын тотып Нью-Джерсидан килгән Ксения исемле ханым. Онытылмаска тиеш, исеме тарих сәхифәләреннән җуелмаска тиешле шәхесләребез шактый күп, Аллага шөкер. Советлар Союзы каһарманнары арасында якташыбыз хәзерге Лениногорск районының сугышлы авылы егете Газинур Гафиятуллин да бар. Ул 1941 елда сугышчан сафка баса. Фронтовик булып чыныккан Газинурны полк мәктәбенә укырга җибәрәләр. Күп тә үтми ул частька сержант булып кайта һәм отделение командиры урынбасары итеп билгеләнә. Гади һәм шат күңелле булуы, тиз аралашучан характеры аңа бу хезмәтне бик тиз үзләштерергә һәм солдатлар белән уртак тел табарга ярдәм итә. Шул ук вакытта ул таләпчән, инициативалы һәм кыю командир була. Сугышта отделение үзенең шәхси үрнәге белән рухландыра, һәр вакыт аның алдында бара. 14 гыйнварда Газинур хезмәт иткән полкка немецлар тарафыннан куәтле терәк пунктына әверелдергән Овсищи авылын алырга буйрык бирелә. Ләкин хәрабәләргә яшеренгән зоттан аткан немец пулеметы алга барырга комачаулый. Аның уты отделениены җиргә ятырга мәҗбүр итә. Шул мизгелдә Газинур Александр Матросов кебек үк ялкынлы йөрәге кушканча гамәл кыла һәм амбразураны, фашист амбразурасын күкрәге белән каплап, мәңгелек дан казана. 3000 километров прошагали наши земляки от Волги до Берлина. Всех их, рядовых и командиров, танкистов и пехотинцев, летчиков и моряков, артиллеристов и военных врачей объединяло одно стремление – отстоять независимость Родины, уничтожить ненавистный фашизм. Оставаясь верными воинской присяге и долгу, татарстанцы с боями преодолевали неприступные линии обороны, освобождали города, преодолевали водные преграды, бились насмерть до последнего снаряда и патрона. Истабарлар эшедә шактый соңгы елларда активлашып китте. Монысын да без әйтеп узарга тиешбез. Соңгы солдатның сөякләре күмелмичә сугыш бетмәгән дип исәпләнә. Александр Васильевич Суворовның шушы гыйбарәсе бик тә әһәмиятле. Хәзер интернет заманы яу кырында ятып калган күп батырларны эзләү юлларын берникадәр җиңеләйтте. Хәтер китабыннан тыш мемориал, подвиг народа, память народа, солдат.ру сайтлары нәкъ менә шушы максат белән ачылган һәм эшли. Оборона министрлыгы карамагындагы бу ресурслар игелекле гамәл башкара. Дөрес, байтак мәгълүмат әле цифрлы технология ярдәмендә эшкәртелмәгән, гомуми кулланышка кертелмәгән. Ләкин бу юнәлештә инде эш бара, тукталмый. Мәсәлән, 2015 ел августында Волгоград өлкәсенең Иловлин районы Трехостровская станицасында Чиләбе шәһәренең ориентир истабарлар отряды тарафыннан Бөек Ватан сугышы булып узган урыннарда бер совет солдатының сөякләре табылган иде. Аның янында килеп чыккан медальоннан түбәндәге сүзләрне укыганнар. Красноармеец Иванов Иван Петрович, 1920 елга. Казан шәһәрендә туган, Бауман урамы, 16 йорт, 22 квартир. Гаилә адресы да шул ук. Бауман район халык комиссариаты тарафыннан яуга алынган. Россия Федерациясе оборона министрлыгы үзәк архивы документларында 39-нчы гвардия укчылар дивизиясе кызыл армиячесе Иванов 42 елның 16 августы көнне Сталинград оборонасында хәбәрсез югалган дип теркәлгән. Нинди генә язмышларга юлыкмыйсың бу сайтларга кергәч. Более 100 тысяч татарстанцев за героизм и самоотверженность, проявленные на фронтах войны, были удостоены орденов и медалей. Свыше 225 человек получили высший знак отличия – золотую звезду Героя Советского Союза. 48 человек стали полными кавалерами Ордена Славы. О своем близком готов рассказать еще один участник нынешнего бессмертного полка. Слово нашему коллеге Владу Портнову. Сегодня действительно очень много участников акции «Бессмертный полк», но также много и портретов. Доброго дня. Представляйтесь, пожалуйста, с чьими портретами вы сегодня? Здравствуйте. Это моя прабабушка 9-го, Нанджия Бурганидиновна. Она проработала всю войну врачом в Казанском военном госпитале. Ну, я знаю, не только бабушка, но еще и дедушка. Да, расскажите нам поподробнее, пожалуйста. Прадед Казаринов Борис Серафимович. Он был военным хирургом, звание подполковник. Прошел всю войну до Берлина. А почему вы сегодня приняли решение поучаствовать в акции «Бессмертный полк»? Насколько это важно для вас? Мне кажется, участие в акции «Бессмертный полк», оно, во-первых, позволяет увидеть, как сплочен наш народ. И на самом деле это очень важно. Очень важно еще раз всем показать, какой великий подвиг совершили наши прадеды и прабабушки. Я думаю, для каждого человека это важно. Спасибо вам, мы желаем хорошего дня, мирного неба над головой и еще раз с праздником.
Первыми встретили врага пограничные заставы. На участке советско-финской границы защищал родину от врагов уроженец села Просте Нижнекамского района ТССР Никита Кайманов, удостоенный впоследствии звания Героя Советского Союза. На румынской границе вместе со своими боевыми товарищами умело отражал атаки гитлеровцев будущий известный писатель Геннадий Паушкин. При обороне Брестской крепости прославил себя и республику уроженец Пестричинского района Петр Гаврилов. Около месяца горстка бойцов под его командованием сдерживала продвижение почти целой немецкой дивизии. В 1957 году легендарный командир был реабилитирован и награжден золотой звездой Героя Советского Союза. Ленинград өлкәсендә дә канлы бәрелешләр барганлыгы күбебезгә мәгълүм. Шул өлкәдә Новосибирск эзләнүчеләре «Мужество, героизм и воля» отряды Казаннан Исмәгыйлев Әюпнең сөякләрен һәм медальонын тапкан. Шул турыда туганнарын эзләп телевидениедан белдерүләр дә бирелде. Бу солдат зур бомба чукырыннан табылган. 8 майда аны Ленинград өлкәсенең Новая Малукса станциясендәге хәрби зиратка күчереп җирләделәр. Язуында Исмәгыйлев Әюп Газизович, Казан, Бауман урамы 36 йорт, 21 квартир, получить Бикмухаметовой Хазяр дип язылган. Бу йорт бүгенге көндә торак йорт түгел. Мемориал берләштерелгән мәгълүмат банкында Бауман райвоенкоматыннан куелган извещениедә Әюп Исмәгыйлев 42 елның 10 мартында Погости авылы янында һәлак булган диелгән. Новая Малукса авылында күмелгән санала. Ә чынлыкта кызу бәрелеш вакытында аны Погостидан 2 километрдагы моңарчы билгесез бер бомба чукырына гына салып калдырганнар булып чыга. Хәзер инде солдатның туганнарын эзләп табуы да бик читен. Бәлки безнең тапшыруны ишетеп берәр кардәше табылыр. Без Кабат Гөлназга сүз бирәбез. Гөлназ Ирек мәйданында үлемсез полк маршының башланган ноктасында белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Исәнмесез, бәйрәм белән сезне. Исәнмесез, бәйрәм белән сезне дә. Кем буласыз? Мин Сиразиева Эльвина булам. Мин монда үземнең бабай сүрәте белән килдем. Минем бабай Хабибуллин Гарифулла Хабибулла улы. Кайсы яклардан, кайсы районнан? Ул Арча якларыннан үзе беренче көннәр сугыш көннәреннән Фронтка киткән. Фронтка китте һәм Берлинга хәтлек җитте. Ул үзенең батырлыклары турында безгә һаман сөйлидер. Ул һаман истә. Үзенең батырлыклары өчен ул күп медальләр, орденнар алды. Һәм бүгенге көннәрдә булмаса да без аны һаман искә алабыз. Бабагыз ничә яшькә кадәр яшәде? Бабай 90 яшькә хәтлек яшәде. Субханалла, сез аны күреп аралашып калгансыз. Балар аралашып калдык. Бик бабай белән горурланабыз. Менә бүген бәйрәм көнендә безнең тамашачыларыбызга нинди теләкләрегез бар? Теләкләребез андый сугыш көннәрен безнең балаларыбыз, безнең әтиләребез, ирләребез күрмәсен. Рәхмәт, теләкләрегез кабул булсын. Сезне тагын бер кат бәйрәм белән тәбриклибез. Хәлләр ничек, солдат аналары, язлар җитте көтеп балаларына. Теләп бар дөньяга тынычлыклар, озак үтте быел кышлар. Тагын берәү менә янып киеп, хәерле юл, балакаем диеп, яшен йотып капка төпләрендә улын узатып калды, кат-кат үбеп. Кайсыгыз йоклый алмый төнен? Улы тәрәс чиртер кебек бүген. Берәүгез шатлык яшен сөртә, кемдер мәңге кайтмас улын көтә. Сабырлыклар биргән, шиктән ашкан, ниләр кичмәгәндер сезнең баштан. Учка гына сыяр гади йөрәк, баласына ышанычлы терәк. Чөнки анда тирән сөю хисе, кайгыртулар, барлык изге теләк. Ул сөюләр җир шарыннан зурдыр. Аны ничек аңлатмаклар кирәк? Кайтыр улларыгыз ныгып үсеп, егетләрчә авырлыклар кичеп, улы җанлы солдат аналары. Саулармысыз? Хәлләрегез ничек? Беспримерную храбрость и мужество показали в приграничных боях летчики.
Одним из первых в ходе сражений Великой Отечественной войны совершил воздушный таран воспитанник Казанского аэроклуба Дмитрий Кокарев. 22 июня в 4 часа 30 минут, когда в пулеметах закончились патроны, командир звена истребителей винтом своего МиГ-3 разрубил хвостовое оперение немецкого бомбардировщика. Вражеский самолет был уничтожен. Свою же машину Дмитрий благополучно посадил на родном аэродроме. Тысячи похожих историй живы в памяти нашего народа и в памяти тех, кто в эти минуты идет в рядах бессмертного полка. Мы передаем слово участнику марша. Участниками акции «Бессмертный полк». Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста. Здравствуйте, меня зовут Любовь Струтинская и мой сын Илья. Расскажите, пожалуйста, вкратце, с чьими портретами вы сегодня? Вот у меня в руках портрет моего дедушки, который ушел в 1943 году на войну и прошел до окончания войны и невредимо вернулся в Ивановскую область, откуда призывался. И вот портрет дедушки. Да, ну давайте представим слово сыну тоже. Он пускай поделится с нами своими эмоциями о сегодняшнем дне и расскажет немного биографию. У меня в руках портрет дедушки Толкина Якова Михайловича, прадедушки. И он ушел на войну в самом начале и воевал под Москвой. И там же был похоронен в братской могиле. 9 мая, акция «Бессмертный полк». Как вы думаете, почему она важна для всех нас? Эта акция «Бессмертный полк» важна для нас, чтобы мы никогда не забыли подвиг наших дедов, прадедов, всех людей, которые участвовали которые участвовали в освобождении, в сотворении мира, и чтобы никогда не забывался этот подвиг, и чтобы фашизм никогда в жизни не вернулся на нашу землю или вообще не возродился. Чтобы наши дети не смотрели в сторону противоположную от нашей идеологии, потому что мы все-таки дети детей военного времени. И нам часто рассказывали, что такое война. Это страшное, и невозможно, чтобы она повторилась. Сейчас мы спросим, собственно, младшего поколения, будешь ли ты дальше рассказывать своим детям о подвиге наших предков? Будешь ли ты рассказывать им о нашей истории? И считаешь ли ты это важным? Ну, я считаю, что это очень важно, потому что мы должны чтить память наших дедов, прадедов, чтобы мы запоминали их, каждое их действие на войне, чтобы... Да, спасибо вам. В любом случае, с праздником вас, всем нам мирного неба над головой и хорошего дня. В ожесточенных боях первых месяцев Великой Отечественной отличились многие. В Смоленском сражении под Оршей насмерть стояли воины 18-й Казанской стрелковой дивизии, сформированной в нашей республике в 1939 году. Стойко сражался и вывел из окружения дивизион гаубиц майор Шаги Садыков. Оценивая их подвиг, генерал армии Курочкин писал: «У меня, как у командующего армией, навсегда сохранится самое лучшее впечатление о 18-й дивизии, о всех ее солдатах, командирах и политработниках. Трудные испытания начального периода минувшей войны казанцы прошли с честью». Үлемсез каһарманнар сафында без бүген Ленин премиясы лауреаты, Советлар Союзы герое Муса Жәлилне дә искә алабыз. Муса Жәлилнең исеме тарих битләренә алтын хәрефләр белән язылган. Шагыйрь үзенең бөтен гомерен туган иленә, туган халкына багышлады. Аның бөтен тормышы героик яшәеш. Муса Жәлил шигырьләрендә туган халкының азатлыгы өчен көрәштә үзен курбан итәргә әзер торган көрәшче образы тудыра. Үзе дә халык эше өчен соңгы сулышына кадәр аяусыз көрәшә. Ул халык эше өчен көрәшергә биргән антын тиңдәшсез батырлык, искиткеч ныклык белән үти. Үз халкының азатлыгы өчен соңгы тамчы канынача сугыша. Гүзәл тормышын ул туган ил өчен курбан иткәнлегенә нык ышанган хәлдә төгәлли. Батырлык һәм илгә тугрылыкны шушы үлем белән белдерик, ди ул үзе белән бергә тоткынлыкта фашизмга каршы көрәшкән Абдулла Алишка. Гөлназ, маршта ниләр бар? Акцияда катнашучылар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Изәнмесез бәйрәм белән сезне.
Үзегез белән таныштырып үтсәгез. Минем исемем Гали Ахметов Ринат, мин Түбән Кама шәһәреннән. Мин үлемсез полкында беренче тапкыр катнашам. Былтырларны катнаша алмадым. Быел инде менә махсус Түбән Камадан килеп, авылдан килеп, менә катнашырга булдым. Кемнең портретлары сезнең кулларыгызда? Беренчесе менә әти ягыннан Фазлы Әхмәт абый. Ул инде 1941 елның беренче көннәрендә үк вафат булды. Санитар булып эшләде, хезмәт итте. Монсы инде әни ягыннан әнинең әтисе Фатих бабай була инде. Ул мин туган елда үлде. Кызганча каршы кайда хезмәт иткәнен онытканым, ну шулай да исән кайтты армиядан. Ну ширләп, шул менә сугышта теге яраланып, күп яралар алды. Әйе, шуннан инде менә ширләп үлде. Ләкин сез аның белән аралашып, аның менә шушы сугыш хатирәләре белән уртаклашып калдыгыз. Мин әнинең эшендә идем ул үлгәндә. Сез аны күрми калдыгыз. Менә бүген безнең тамашачыларыбызга җиткерер сүзләрегез, теләкләрегез бармы? Әйе, бар. Беренчедән инде менә киләчәктә менә кем безне карап утыра, димәк алар чыкмаганнар, үлемсез полк, үлемсез полк ярдәмендә менә һәр йортта, һәр өйдә безнең бөек ватан сугышында катнашкан герой солдатларыбыз шулай менә мәңге искә калачак. Шуңа күрә чыгыгыз, киләчәктә дә менә шулай бергә булыйк. Бәйрәм белән сезне. Бүгенге чарада катнашуыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Сезне дә бәйрәм белән тәбрикләйбез. Рәхмәт. Во главе шествия президент Татарстана Рустам Минниханов. В его руках портрет родного дяди со стороны отца Галимзяна Миннихановича Минниханова. Он воевал в составе 359-го стрелкового полка. По данным военного комиссара Русского района Московской области, именно там дядя главы республики погиб в декабре 1941 года. Сохранилось только довоенное фото. Председатель Государственного совета Республики Татарстан Фарид Мухамедшин отдает дань памяти своему отцу Хайруле Динкаевичу Мухамедшину, который ушел на фронт в 1941 году и вернулся с войны в июле 1945 года в звании старшего сержанта. Алексей Песошин, премьер-министр Республики Татарстан, идет с портретом своего деда, участника Великой Отечественной, Яковлева Владимира Устиновича. Үлемсез полк маршының алгы сафында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов. Аның қолында әтисенең абыйсы Галимҗан Миңнехан улы Миңнехановның портреты. Ул 359-нчы укчы полк составында хезмәт иткән. Мәскәү өлкәсенең Рус районы хәрби комиссары белдергәнчә, республикабыз башкалыгының агасы 1941 елның декабрендә нәкъ менә шунда һәлак булган. Аның фәкать сугышка кадәр төшкән фоторәсеме генә сакланган икән. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фарид Мөхәммәтшин әтисе Хайрулла Динкәй улы Мөхәммәтшинның истәлеген олылый. Хайрулла 1941 елда фронтка китеп, 45 елның июлендә өлкән сержант булып әйләнеп кайткан. Алексей Песошин, Татарстанның премьер-министры исә үзенең бабасы, бөек ватан сугышы солдаты Владимир Устинович Яковлевның портреты белән атлап бара. Туфрак күмәр тәнне, күмә алмас, ялкынлы җыр тулы күңелне. Үлем диеп әйтеп буламы соң, җиңеп үлгән мондый үлемне. Муса Җәлил үлемнән курыкмый, һәм бәлки менә шушы үлем безгә мәңге яшәү китерер дип горурлана. Туган илдә аларның хыяллары чәчәк атачак. Алар шуңа инанганнар һәм шуның белән юанганнар. Бөек ватан сугышының беренче көннәреннән үк Муса Җәлил Совет армиясе сафларына баса. Совет халкы кичергән зур сынау көннәрендә шагыйрь үзенең ватан алдындагы бурычын тулысынча аңлап эш итә. Үзенең үткен каләмен фашизмны тормар итү өчен көрәштә иң көчле, үтемле коралга әүләндерә. Җырым, синдә минем гәүдәләндә илне сөйгән йөрәк тибешем, җырым иде антым, яшәсәм дә, үлсәм дә тик туган ил өчен. Переломным событием первого года Великой Отечественной войны стала битва за Москву. Был сорван план Блицкрига и развеян миф о непобедимости нацистов. Героизм в те дни был массовым. В разгроме фашистских войск под Москвой принимала участие 352-я стрелковая дивизия, сформированная в Бугульме. В течение 15 дней ее воины вели кровопролитные бои и разгромили 5 сильных узлов сопротивления противника. Героически сражались в этих боях уроженец Ютазинского района сержант Латыпов, старшина Морозов, минометчик сержант Миндубаев, красноармейцы Нурмухаметов, Шакиров и многие другие. За успешные боевые действия воины дивизии были отмечены правительственными наградами. И вновь мы передаем слово нашим коллегам, которые общаются с казанцами, в эти минуты шествующими в составе бессмертного полка.
Продолжаем общаться с участниками акции «Бессмертный полк». Здравствуйте, как вас зовут? Здравствуйте, меня зовут Ленар. С чьим портретом вы сегодня? Сюда я пришел с портретом своего дедушки, Марданов Шаих Мардановичем. Хотел бы немножко рассказать про его историю. Родился мой дедушка в 1915 году в Актамнышском районе, в деревне Анеково. Уже 18 лет был призван в ряды советской армии в Ленинградскую область, где с 1938 года уже принимал участие в боевых действиях против белофиннов под городом Выборг. Летом 1941 года по сроку службы он должен был уволиться, но началась война. За время войны дед получил 2 ранения, принимал участие в освобождении украинских городов, в том числе Киева. Активно принимал участие. Одним из первых вошел в осажденный город Россошь Воронежской областью, за что получил множество наград. Моя семья до сих пор гордится нашим героем. Да, вы сегодня здесь одни или с семьей, с друзьями? С друзьями и с семьей. Почему вы приняли решение поучаствовать в акции «Бессмертный полк»? Я 2-й год уже ухожу. Просто вот эта акция, она воодушевляет сердца. Я по зову сердца просто сюда вышел. Не мог сидеть дома. Более того, сейчас «Бессмертный полк» проходит во всех городах России и даже за рубежом. Насколько это важно для нас всех, как вы считаете? Я думаю, это основополагающих наших камней преткновения. То есть это нас должно объединить по всей России. Да, я бы сказал, по всему миру. Спасибо вам, мирного неба над головой. Еще раз с праздником, с 9 мая. В 1942 году началась оборона Волжской твердыни, вошедшая в историю войны как одна из самых героических ее страниц. В сражениях на Сталинградской земле отличились многие. На весь фронт гремело имя известного снайпера, бывшего казанского рабочего Анатолия Чехова, лично уничтожившего 265 гитлеровцев. В обороне знаменитого дома Павлова, более 58 суток удерживающего настежь врага, стояли бронебойщик-ефрейтор Рамазанов и боец Шкуратов. Грозой для пехоты и артиллерии противника были летчики истребительного авиаполка под командованием героя Советского Союза Фарида Фаткулина. В Сталинградском небе он провел свой последний бой, уничтожив при этом 3 самолета врага. Апас районы Апас ауылынан Гыйләш Сәләховның фронттан килгән хаты. Исәнме, кызым Талия? Синең язган хатыңны алып укыдым. Кызым, әнкәңә хәлеңнән килгән кадәр булыш. Әниләрең белән тату булыгыз. Рөстәмне көзгә укырга кертегез. Вакытың булганда аны язарга һәм хисапка өйрәт. Бәлки турыдан-туры 2нче класска барыр. 2 туры ат җибәрдем урман араларына. Бер күреп сөйләшергә минут араларында. Агыйделләрне буйласам, сахраларга чыгып уйлансам, башларым дивана була, сез җаннарымны уйласам. Хуш, сау булыгыз, сәламәтлектә яшәгез, исәнлектә күрешергә насыйп булсын. Ни кызганыч, әлеге хат авторы 1943 елның ноябрендә һәлак булган. Балалары Талияны да, Рөстәмне дә күрергә аңа насыйп булмый. Гөлназ, кабат сезне тыңлыйбыз. Үлемсез полк акциясында катнашучылар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Безнең яныбызда Исламова Дилбәр. Дилбәр, исәнме, бәйрәм белән сине? Исәнмесез, сезне дә бәйрәм белән. Бүген үлемсез полк акциясына кем портреты белән чыктың? Бүген мин әниемнең әтисе портреты белән чыктым. Габдрахманов Галимҗан Габдрахман улы синең дәвәтең, әйеме? Сөйлә, аның турында менә ниләр беләсең син? Ул инде бик яхшы кеше булган, ләкин мин аны онытам, мимит кечкенә чагында булганчы, ул үлгән. Син аны күрми аралашмый калдың, әйеме? Ләкин әниең аның турында күп сөйләгәндер. Әйе, бик күп сөйләгән. Менә сугыш хатирәләре белән уртаклаштымы икән дәвәтең? Нәрсәләр исендә калган? Сугыш Бәлки күп сөйләмәгәндер дә инде. Иң мөһиме, ул исән-сау гаиләсенә әйләнеп кайткан, гаилә корган, балалары булган. Һәм менә ул исән-сау кайтканга күрә бу дөньяда син дә яшисең шушы тыныч дөньяда. Рәхмәт сиңа акциядә катнашуың өчен. Сиңа да иптәшләреңә дә шушы бәйрәм парадына килгән өчен бик зур рәхмәт. Бәйрәм белән. Бәйрәм белән сезне дә. Тылдагы тормышның ачы хәсрәте турында шулай ук дулкынланмыйча сөйләү мөмкин түгел. Авыл халкының бар карап торганы үзе көрәк белән казып утырткан, үстергән бәрәңгесе иде.
Аны да тәмамлап киптереп, һәр хуҗалык 8 килограмм кипкән бәрәңгене фронт өчен әзерләп җибәрү кирәк иде. Шуның өстенә һәр хуҗалык дәүләткә бушлай 40 килограмм ит, 200 литр сөт, 200 дана йомырка, сарык йоны тапшырырга тиеш иде. Иң авыры сугышта һәлак булганнарның хәбәрләре килеп тору. Кайгы митинглары үткәреп, хатын-кыз, балалар белән бергәләп кан яшь түгә идек. Кырга чыккач, кырда кыш чыккан бөртекләрне ашап, агуланучы үлүчеләр артты. Авылга врачлар килде, авыруларга 100 грамм ипи, 100 грамм ит, йомырка бирелә башлады. Мине туклану пункты мөдире итеп билгеләделәр. Әле хәзердә авылдашларымның хәлсез кулларының калтыранып 100 грамм ипигә сузылганы күз алдымда тора, дип яза Азнакай шәһәреннән Зөләйха Асылова. В боях на Курской дуге геройски проявил себя уроженец Рыбно-Слободского района Заки Шеймарданов. В июле 1943 года возле села Красная Дубрава ему пришлось участвовать в отражении вражеской танковой атаки. На орудие Шеймарданова шли 12 танков. Первым же выстрелом он поджег головную машину. 7 раз взрывной волной отбрасывал сержанта от орудия. Но, поднявшись с земли, он каждый раз продолжал поединок. Мужество советского бойца оказалось сильнее броневой мощи врагов. Потеряв 3 «Тигра» и 2 средних танка, гитлеровцы отошли. Заки Шеймарданову было присвоено звание Героя Советского Союза. В знаменитом танковом сражении в районе села Прохоровка в составе 10-го танкового корпуса отважно сражались воины из нашей республики. Все бригады корпуса были оснащены танками Т-34 с надписью на борту «Колхозник Татарии». 200 боевых машин, построенных на средства трудящихся республики, были переданы прославленному корпусу под командованием уроженца Елабужского района генерал-лейтенанта Буркова. В районе Белгорода громили врага пикирующие бомбардировщики П-2, переданные жителями республики полкам авиационной дивизии. В акции «Бессмертный полк» портреты бабушек, дедушек, может быть, прабабушек или прадедушек. Сейчас мы узнаем. Доброго дня, как вас зовут? Здравствуйте, меня зовут Яна. С чьим портретом вы сегодня? Я пришла с портретом моего прадеда Гатаулина Каримулы Гарифуловича. Это ваше первое участие в акции «Бессмертный полк» или, может быть, уже не первый раз? Это уже второе участие наше в этой акции. Мы очень рады ходить на это мероприятие с своим портретом своего прадеда. И мы хотим, чтобы всегда было мирное небо над нашей головой, чтобы никогда наши дети, наши внуки не знали этой страшной войны. Сегодня 9 мая, и говорят, что это праздник со слезами на глазах. Что вы испытываете в этот день? Трепет, волнение, немножко грусти, слезы на глаза наворачиваются, патриотизм. Это все вместе неописуемое чувство. С праздником еще раз, хорошего дня и хорошего участия в параде. Спасибо. В январе 1944 года Газинур Гафиатуллин, уроженец деревни Сугушла Бугульминского района, в Псковской области в районе селения Овсище совершил беспримерный по доблести подвиг, о котором знают сегодня все жители республики. Закрыв своим телом амбразуру вражеского дзота, он ценой жизни обеспечил выполнение боевой задачи своего подразделения. Так же, как и Александр Матросов, который, как установили позже, по сохранившимся документам поисковики, в действительности является татарином Шакиржаном Юнусовичем Мухамеджановым. Газинур Гафиатуллин был посмертно удостоен звания Героя Советского Союза. Побратимами по великому муратному подвигу Гафиатуллина и Матросова стали в военные годы 26 татарстанцев. Барыш Шевалиев, Хафиз Зарипов, Алексей Исаев, Нух Идрисов, Николай Липатов, Арсений Карташов, Абдулла Салимов, Мингали Губайдуллин, Мансур Валиуллин, Салахуддин Валиуллин, Ахмед Мухамедов, Афанасий Панарин и другие. Ветераннар инде бик аз калды. Кадерләрен билик аларның. Күргәннәрен тыңлап, язып алыйк. Тарихларга кертик даннарын. Өйләренә барыйк үлгәннәрнең. Туллар хәлен белү саваплы. Мендәрләрен рәтлик, шәйләр бирик. Алар өчен без дә җаваплы. Хөрмәтле тамашачылар, Казан шәһәрендәге үлемсез полк маршы үзенең азакы ноктасына 1000 еллык мәйданына якынлашып килә. Биредә маршта катнашучылар соравы буенча бәйрәм чаралары узачак. Шулай ук ватан сугышы чорының һәм сугыш турындагы җырлар буенча зур бәйрәм, зур чара узачак дип уйлыйбыз. Ул Җырчан Казан, Поющая Казань дип аталачак.
катнашучылар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Безнең янда Камал әниле кызлы Камалиевлар. Исәнмесез, бәйрәм белән сезне. Хәерле көннәр, сезне дә бәйрәмнәр белән. Кулыгызда кем портрет? Без бүген бессмертный полкка безнең әбинең бер туган әнисе белән килдек. Әнвәр абыйның фотографиясын тотып, ул безнең гвардия старший сержант булып, Венада, Австриядә сугышны бетерде. 18 яшендә сугышка китеп, 47 елга хәтлек хезмәт итте, хәрби эшендә хезмәт итте. Сез аны күреп, аның белән аралашып калдыгыз? Аралашып калдык, аның сүзеннән шул сугыш көннәрен хәтерләтеп, нитеп тотабыз. Бүген бәйрәм көнне безнең тамашачыларыбызга нинди теләкләрегез бар? Күкләребез аяз булсын, дөньяларыбыз имин, тыныч булсын, балаларыбыз сау сәламәт булсын. Җиңү көне. Җиңү көнен белән барыбызны. Рәхмәт әлеге чарада катнашуыгыз өчен. Бәйрәм белән сезне тагын бер кат. Советлар Союзы каһарманнары арасында Бари Гали улы Габдрахманов та бар. Ул хәзерге Чирмешән районының Кармыш авылында туып үскән. Фронтта 1941 елның октябреннән гвардия кече сержанты, туп төзәүче, Кызыл Йолдыз һәм Дан орденнары белән бүләкләнгән. Идел һәм Днепр буенда, Курск һәм Полтава өлкәләрендәге бәрелешләрдә катнаша. 1944 елның 23 гыйнварында яралардан үлә. Кировоград шәһәренең Грузская авылы янындагы сугыш барышындагы батырлыгы өчен аңа Советлар Союзы герое дигән исем бирелә. Бүген туган авылы Кармыштагы мәктәп аның исемен йөртә. В боях за правобережную Украину активно участвовала авиация. Умело действовали наши земляки: штурман Мухарям Галимов, летчик-истребитель Александр Кармин, летчик-штурмовик Ибрагим Газизулин. Золотыми буквами в скрижали истории вписано имя Николая Георгиевича Столярова, летчика авиационного штурмового полка, воспитанника Казанского аэроклуба Осавиахима. Он единственный в Татарстане, кто был удостоен звания Героя Советского Союза дважды. Его послужной список за 2,5 года участия в боях выглядит внушительно. Совершено 185 боевых вылетов, уничтожено 52 танка, 24 артиллерийских батареи, более 200 автомашин, до 1000 фашистских солдат и офицеров. Рядом со мной юная участница акции. Здравствуйте, как вас зовут? Здравствуйте, меня зовут Карина. Карин, расскажи, пожалуйста, вкратце, с чьим портретом ты сегодня? Я с портретом моей бабушки. Это ее двоюродный брат Шамсудинов Галин Урулович. Он участник Великой Отечественной войны, герой Советского Союза, командир 56-й танковой роты и умер в 1944 году. А откуда ты знаешь про акцию «Бессмертный полк»? В школе, может быть, друзья, может быть, дома вы это обсуждаете и все вместе пришли? В школе нас позвали, и мы, конечно, это гордость, то, что у нас есть в семье люди, которые участвовали в таком событии. И вот мы пришли. Как ты думаешь, насколько важна такая акция для всей нашей страны? Ну, мне кажется, она очень сильно важна. Она напоминает нам, что нужно сохранять мир на планете, вообще мир на Земле, и никогда не браться за оружие, и чтобы не было таких больших потерь. А будешь ли ты своим детям рассказывать то же самое? Конечно, потому что это должны знать все, не только мы. И наши дети, и наши внуки, и правнуки должны знать, что это все не так просто завоевано. И пусть будет мир на земле. Спасибо тебе. Возвращайся к своим друзьям, родственникам. С кем ты сегодня? Я со своей мамой. Да, спасибо тебе. Возвращайся к маме. С Днем Победы еще раз. Спасибо. В дни ожесточенного противостояния с фашистами на равных с мужчинами воевали женщины. Более 10 тысяч девушек ушло на фронт из Татарстана. Собирательным символом их смелости и доблести стал образ отважной дочери татарского народа, героя Советского Союза Могубы Сыртлановой. За военные годы она прошла путь от рядовой летчицы до заместителя командира эскадрильи, совершила 780 боевых вылетов, это почти 1000 часов в воздухе. Обрушив на голову врагов 140
тонн бомб. Командир эскадрильи гвардейского Таманского авиаполка, давшая блестящую характеристику Мугубес Хусаиновне, с восхищением отмечала: лучших летчиков-мужчин у нас в стране называют соколами. Таким соколом в нашем женском полку по праву слыла Мугуба Сыртланова. Она являлась полновластной владычицей неба. Всегда с большой точностью выводила группы самолетов в заданные районы. Даже в самых сложных метеорологических и боевых условиях у ее экипажа никогда не было неудачных вылетов. Армия генералы Россия Федерациясы Харби фәннәр академиясы президенты Махмуд Гәраев истәлекләреннән. Бары тик җәмгыять ярдәменә таянганда һәм матди техник яктан яхшы тәэмин ителгәндә генә кораллы көчләрнең үз бурычын үтәргә сәләтле булуын сугыш бик ачык күрсәтте. Образлы итеп әйткәндә, гаскәр кешеләре кием, салым, ашау өчен ни рәвешле юнәтү турында уйлап баш авырттырырга тиеш түгел. Алар өчен һәр даим сугышчан әзерлектә тору, осталыкларын камилләштерү зарур. Аш һәм ялангач җитәрлек дәрәҗәдә коралланмаган армиянең хаҗәте шул кадәр генә. Россиянең милли иминлеген тәэмин итүдә хәрби көч факторы һәрвакыт әһәмиятле роль уйнады һәм уйнаячак. Һәм генералның менә шушы сүзләре бүгенге бәйрәм хиссиятендә ул әлбәттә киләчәк көннәргә дә ниндидер бер фикер тупларга этәргеч бирә. Һәм без кабат ирек мәйданда эшләүче коллегаларыбызны тыңлыйбыз. Гөлназ. Безнең яныбызда Мамгиевлар гаиләсе. Исәнмесез, бәйрәм белән сезне. Сезне дә бәйрәм. Кулыгызда кем портреты? Benim kolumda Этьен. Ул танкист булган иде, Третий Белорусский фронт. Ровнодан Сталинградка, из Сталинградтан Кенигсбергтан. Бетерде Дауаны, бетерде Кенигсбергтан. Тяжело, начало, ну тяжело им было, но они выдержали. Сезгә шушы. Рәхмәт сезгә. Бәйрәм белән котлап, тамашачыларга әйтер теләкләрегез бардыр. Бүгенге дулкынландыргыч көндә бөтен кешене җиңү бәйрәме белән көтәм. Көннәр, дөньялар изге булсын, сугышлар булмасын. Балаларыбызны шатланып, иләребездә нур булып яшәргә насыйп итсен. Теләкләрегез кабул булсын. Рәхмәт сезгә. Сезне дә бәйрәм белән. Күп кенә завод һәм фабрикалар сугыш башлангач безгә Татарстанга күчерелә. Мәсәлән, Бөгелмәдә гражданнар һава флотының 104-нче уку авиация эскадрильясы үз эшен җәелдерә. Анда Кызыл армия өчен пилотлар әзерләүче башлангыч укулар оештырыла. Шулай күп кенә аэроклублар да Казанга күчерелеп, очучылар әзерләү эшенә керешә. Аляска-Сибир трассасы да Казан шәһәре өстеннән узган. Америка самолетларын безнең шәһәр өстеннән очыртып фронтка куганнар. Андый-мондай очракка дип хәтта запас аэродромнарда хәстәрләнгән булган. Представители Татарстана отважно сражались не только в составе частей и соединений действующей армии, но продолжали бороться с врагом и в тылу неприятеля. На Смоленище в партизанских отрядах насчитывалось более 200 сынов республики. Одну из групп подполья возглавлял майор Бари Кадырметов. Партизанским отрядом Саша командовал Ахнеф Бигбаев. Больше всего наших земляков было среди белорусских партизан. В составе партизанского отряда «Победа», действующего под Оршей, воевал в качестве подрывника, а затем начальника разведки, известный татарский поэт Заки Нури. В оккупированном Минске действовало разветвленное подполье, одним из организаторов которого был бывший водитель трамвая из Казани Иван Кабушкин. В едином строю с белорусскими партизанами боролись против врага выпускница Чистопольской средней школы Рита Загирова, бугульминский парень Борис Пахомов, бывший секретарь татарского обкома комсомола Иван Заикин. И снова слово нашим коллегам. Влад. Парадта катнашучылар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Исәнмесез, бәйрәм белән сезне? Исәнмез, бәйрәм белән. Кем буласыз? Мөхәммәтшин Самат. Самат, бүгін бәйрәмгә кемнең портреты белән чыктыгыз? Бу минем бабам Галиев Касым Галиев улы, туган 1911 елда. Һәм сугыш башланганчы? Сугыш башланганчы ул укытучы булып эшләде. Ул зенитно-стрелковый полкта булган, артиллерист, зенитчик, дальномерчик. Демәк, сугышны башыннан ахырына кадәр үткән, әйеме? 45-нче елда кайтканмы? Ул фронтта ул булган Калининградский фронтта, 2-нче Прибалтийский фронтта, 3-нче Прибалтийский фронтта
Һәм җиңү яулап туган илгә кайткан. Ну, Бөек Ватан сугышы беткәч, ул укытучы булып дәвам итте. Зур рәхмәт шушы акциядә катнашуың өчен. Менә бүген безнең телевизор караучыларыбызга нинди теләкләрең бар котлап? Ну, менә шундый матур көндә һәр кешегә әйтергә телисең. Әйтергә телим. Бәйрәм белән дөньялар тыныч. Җиңү белән. Җиңү көне белән дөньялар тыныч булсын. Рәхмәт Самат катнашуың өчен. Сиңа да дөньялар имин тыныч булсын дип телибез. Многие уроженцы республики стали участниками польского, чехословакского, югославского, французского сопротивления. Так, советский воин Фидият Рахимов был награжден орденом почетного легиона Франции. Чин капитана французской армии и французский военный крест получил командир партизанского отряда Амир Утяшев. Сугыш чоры матбугаты битләреннән. Фронт янындагы җимерек юллар чатында ике кыз юл регулировщиклары тора. Үз эшләрен оста башкарган хәлдә алар гаскәри частьләрнең танкларның катлаулы хәрәкәтен идарә итә. Ышанычлы өлгер кулларындагы кызыл һәм сары флаглар машиналарны туктата, үткәрә, маршрутларны һәм һаваны да берочтан бик җиткез күзәтеп торалар. Бу регулировщикларның берсе Әминә Салахова, икенчесе Биби Нур Шакирова. Алар икесе дә Татарстан кызлары. Хезмәттән бушаган арада алар кызыксынып автомат һәм пулеметны өйрәнәләр. Үз эшчән сәнгатьтә дә катнашалар. Күптән түгел генә узган концертта, мәсәлән, Галиябану спектакленнән җырлар башкардылар дип яза кече лейтенант Аргынбаев Фронт правдасы газетасына 1944 елның 18 сентябрь санына. Продолжается акция «Бессмертный полк». Снова юные участники. Доброго дня вам. Как зовут? Представься, познакомь нас со своими родными. Максим. Это мой брат Рома и моя подруга Ирина. Почему вы здесь? Почему вы приняли решение принять участие в акции «Бессмертный полк»? Ну, нужно, конечно, помнить своих прадедов, помнить их подвиги, которые они совершали. Ведь этот мир благодаря им только. Поэтому вот мы пришли вспомнить, почтить. Да, кстати, возьми, можешь взять портрет в руки и расскажи нам, пожалуйста, чей портрет, биографию чуть подробнее. Ну, это мой прадед, который воевал в Великой Отечественной войне. Он прошел всю войну и вернулся домой. Ну, все так. Кто тебе подсказал идею? В школе, может быть, родители, друзья, или сам принял решение сегодня прийти? Не, ну, конечно, мне много кто советовал пойти на этот бессмертный полк. Но в итоге мои родители были только за, чтобы я сходил. Поэтому я пошел на бессмертный полк. 9 мая сегодня День Победы. Какие эмоции у вас? Ну, 9 мая это, конечно, праздник. Для всех, конечно. Потому что это великая победа, которую одержал Советский Союз. Если бы не он, то, возможно, бы и не было ничего этого. Спасибо вам, ребят. Хорошего дня еще раз с праздником. Спасибо. Бәлки бу хат соңгы хатым булыр. Иң дәһшәтле утка керәмен. Шулай була калса, кояшны да бүген соңгы тапкыр күрәмен дип яза Фатих Кәрим. Менә бу шигыренең Ярослав Смеляков тәрҗемәсендә мин русчасын укып, исләрем китте һәм күңелем тулды. Чөнки ватанпәрвәрлек хисе, илне ярату, туган җиргә мәхәббәт хисе ул бөтен телләрдә дә бер төрле чагыла күрәсең һәм хиссият дәрәҗәсендә аңлашыла торган хистер дип уйлыйм. Пишу письмо перед началом боя. Заговорят орудия сейчас. И, может быть, на солнце золотое сегодня я гляжу в последний раз. Но я пойду уверенный в победе, без промаха расстреливать врага. Коль сам погибну, живы будут дети, моя отчизна будет жить века. Бессмертен мир, и пестротой сверкая, среди лугов останутся цветы. Надолго сохранит земля родная и песнь мою, и ног моих следы. Мне умереть не страшно, я спокоен, идя в огонь под стягом боевым. За славную отчизну павший воин рождает песню подвигом своим. Спасибо, Ильдар, это действительно очень берет за душу. Тысячи подписей оставили на колоннах и стенах Рейхстага воины-победители. Мы из тех, кто насмерть стоял у стен Сталинграда и штурмовал логово фашизма. Берлин, Малкин, 1918 года рождения из Татарии.
Так подписался полный кавалер орденов славы Петр Иванович Малкин. Казанская татарка приехала сюда с боями с Волги. Начертала старший врач гвардейского полка Насырова из Казани. На историческом параде Победы в Москве, состоявшемся 24 июня 1945 года, под красными знаменами победителей торжественным маршем по Красной площади прошли Сабир Ахтямов, Василий Булатов, Салих Садриев, Магуба Сыртланова, Сагид Улямаев, Рустем Халитов, Мансур Хасаншин и другие. Победители под барабанный бой бросили к подножью мавзолея 200 знамен поверженных немецко-фашистских дивизий. Этот факт символизировал всемирную историческую победу советского народа и его вооруженных сил. Продолжаем общаться с участниками акции «Бессмертный полк». Здравствуйте, как вас зовут? Здравствуйте, Ольга. С чьим портретом вы сегодня? Я вижу здесь не одно изображение, а несколько. Да, здесь у меня дедушка Пегасов Федосей Нестерович и два его сына, Пегасов Петр Федосеевич и Пегасов Иван Федосеевич. Вот, значит, Пегасов Петр Федосеевич был призван на передовую и пропал без вести. И до сих пор бабушка искала и никак не могла найти. Но думаю, что я сейчас, наверное, возобновлю это дело. А Пегасов Иван Федосеевич дошел до Берлина, вернулся живой, преподавал в танковом училище в Киеве и уже потом на гражданке уже умер. Сегодня очень много людей принимает участие в акции «Бессмертный полк». Действительно, очень много. Какие эмоции у вас? Я сама участник Афганистана, 84-86 год, поэтому я никто другой знает, что такое Родина. Я ее почувствовала на своем хребте, и поэтому со слезами на глазах я сегодня пришла сюда. Спасибо, с праздником вас еще раз, мирного неба над головой. Спасибо вам, хорошего дня. Война отняла у многих из нас родных и близких. Нет в России ни одной семьи, в которой не оставила бы она свой черный след. Сотни тысяч солдатских могил разбросаны на бескрайних просторах нашей земли и на территориях сопредельных государств. Десятилетиями не утихает боль о погибших, не кончаются поиски мест их погребения. В преддверии 50-летнего юбилея Победы в Татарстане было решено создать республиканскую книгу памяти, чтобы увековечить имена всех погибших на фронтах войны солдат и офицеров, уроженцев Татарстана и призванных республиканскими военкоматами. Соғыш шырының бір көңіл юанышы ол һичшиксез жырлар һәм сәнгать. Адам балаларының көңілі һәр вакыт яктылыкка, гүзәллеккә омтылган. Шушындый караңгы һәм шыксыз дәверләрдә бигрәк тә. Татар дәүләт филармониясе составында әлеге дәһшәтле чорда берничә фронт бригадасы оеша. Алар госпитальләрдә яралыларга гына түгел, хәрәкәттәге армиядә, алгы сызыкта солдатлар өчен дә чыгыш ясыйлар. Без җырчылардан Рәшид Вахапов, Җавахирә Салахованы, музыкант Гани Валиев, биюче Хадича Нуриевалар һәм башкаларны бу көндә ихтирам белән искә алабыз. 3 елга 471 концерт дип сокланып язып чыга Рәшид Вахапов бригадасы турында Кызыл Татарстан газетасы. Башкалабызның даулы еллар тормышы да бик гыйбрәтле. Казанның 124-нче заводына кушылган 22-нче Мәскәү заводы П-2 һәм П-8 бомбардировщиклары чыгарган. Юдина бистәсендә Ленинградтан күчерелгән 387-нче авиация заводының У-2 очкычларын җыйганнар. Башкалабыздан 40 чакрымдагы Волжск каласында Рязань шәһәренә күчеп кайткан 168-нче авиация заводы ут-2 самолетлары җитештергән. Аларда хезмәт армиясенә алынган өлкәннәр, картлар, үсмерләр һәм хатын-кызлар көч куйган. С декабря прошлого года начал системно работать Центр поисковой работы Бессмертного полка, чтобы помочь людям самостоятельно узнать судьбы своих близких, пропавших без вести, погибших во время Великой Отечественной войны, их боевой путь. В команде Центра опытные поисковики из разных регионов России и других стран, работающие на волонтерских условиях. Помощь по запросам оказывают общественные организации, поисковики и просто неравнодушные люди. Уже через месяц появились первые результаты. Восстановлены судьбы пропавших без вести, найдены карточки военнопленных, установлены места захоронений, найдена информация о солдатах по измененным данным, предоставлены выписки из журналов боевых действий. Каждый месяц на почту полка и в социальные сети приходят десятки новых запросов.
Продолжаем общаться с участниками акции «Бессмертный полк». Здравствуйте, добрый день, как вас зовут? Меня зовут Альфия Гельфанова. Я сегодня пришла с дочерью на «Бессмертный полк». А чей портрет в ваших руках? Это брат моей мамы, который служил в танковых войсках, и при форсировании Днепра его танк утонул в Днепре, и от него пришло известие, что он погиб как без вести пропавший. И мы пришли сюда почтить память моего дяди, ее как бы уже двоюродный дядя. Вот. Говорят, что День Победы – это праздник со слезами на глазах. Согласны ли вы с этим? Да, конечно. Мы сегодня уже с утра смотрели фильмы про войну, и, конечно, у нас была слеза. Тем не менее, у вас сейчас есть возможность пожелать что-нибудь, нас смотрит весь Татарстан, пару добрых слов в этот праздник. Я желаю всем нашим татарстанцам, казанцам, набережные Челны, всем, кто меня видит сейчас, весеннего настроения. Майские праздники, они всегда такие, бывают с дождем, потому что вся природа плачет и чтит память наших предков, которые пали на фронтах наших. И я желаю, чтобы мы чтили всегда, пока память жива, они в наших сердцах, они живы. Поэтому я считаю, что самый хороший праздник – это 9 мая. Спасибо вам, праздничного настроения, несмотря на погоду. Спасибо. Владивосток был одним из первых городов России, в котором сегодня состоялось шествие Бессмертного полка. Сейчас акция проходит в Казани и еще десятки городов страны. В прошлом году более 16 миллионов жителей России приняли участие в шествии Бессмертного полка. По данным ВЦИОМ, в этом году каждый второй житель нашей страны был готов участвовать в шествии в День Победы. Соғыш жылларында 1941-45 дәһшәтле елларда идеология фронтында онытылмый. Чөнки жанлы сүз, газеталар ашама, телдән сөйләү рәвеше беләнме, массаларны хәрәкәткә китерергә һәм җиңүгә рухландырырга сәләтле булган. Моны соғыш елларында да онытмаганнар. Соғыш заманнарында төрле фронтларда татар телендәге 16 хәрби газета бастырылган. Аларда да татар язучылары, куркусыз егетләребез каләмне штыкка тиңләп, җиңү хакына көрәшә. Фронт яңалыкларын барлый, сугыш елъязмасын туплый. Безнең Татарстан Республикасы язучылар берлегеннән 31 кеше яу кырыннан кайтмый кала. Аларның күбесе җырда җырланганча шинелгә төренеп еракта юкларга ятып кала. Мәсәлән, Гадел Кутуй Польшада, Нурбаян Альп тауларында, Фатих Кәрим Калининград өлкәсендә һәлак була. Бүген исә фронтовик каләм әһелләреннән бердән-бер Фәйзи ага Галиев кенә исән-сау һәм сәламәт. Ул Әтнә районында яшәп ята. Фәйзи абый легендар җитәкче дә фронтовикта. Аны ихлас күңелдән тәбриклибез, озын һәм бәхетле гомер телибез. Акциясында катнашучылар шәһәр буын вәкиле бергә җыелып килгән. Шәрәфетдинова Гөлфия апа үзенең кызы һәм оныклары белән килгән. Исәнмесез, бәйрәм белән? Сезне дә бәйрәм белән. Рәхмәт. Бәйрәм инде безнең өчен. Безнең әти сугышның беренче көннән китеп, 45 елның ахырына хәтле сугышта булган. Сугышта Мәскәүне саклаган. Мәскәүне саклап инде соңгы көнгә хәтле Мәскәүне саклаганнар. Ул вакытта шуңа күрә әти исән-сау әйләнеп кайткан. Әни мәйтәдер, синең нинди өйләнгән булган, нинди улы абыем булган ул вакытта 39 елгы. Нинди тырнакларыңда нинди бәхетле билгеләр бар икән дип әйтәдер, яни. Безгә исән-сау кайтарып җиткергән. Біз әти белән әни 6 бала, 3 кыз, 3 малай тапканнар, аннан соң инде. Менә иң олы абыебыз гына исән түгел, бүтәннәребез Аллага шөкер исән-сау. Әти әнигә бик мәрхәмәтле, рәхмәтле әтиләр безне шын кешеләр итеп үстерделәр. Алар илне ничек яратырга, ничек горурланырга, ничек тырыш хезмәт белән яшәргә өйрәттеләр. Без хәзер шул хисләрне инде балаларыбызга тапшырырга тиешбез. Инде. Менә минем бүген кызым һәм аның оныкларым белән килдем инде. Кызым Наилә, оныкларым Алия, Лилия, алар 71-нче мәктәптә укыйлар. Тамашачыларыбызга әйтер сүзегез бардыр. Без бәйрәм белән бүген кешне котлыйбыз. Рәхмәт сезгә. Сезне дә тәбриклибез. Yıllar tыныç bulsun, emin bulsun. Şuna şaklatıp,
Рәхмәт сезгә бик зур. Бәйрәм белән тагын бер кат. Шаулаган җил кебек җыр гөрли урамда. Без җиңдек. Шатлыклы зур бәйрәм, тантана һәр өйдә. Дан сиңа һәм сәлам, каһарман армия. Күренекле фронтовик һәм язучы Кави Нәҗми җиңү көнен әнә шулай дип шигъри юлларга салган. Акция «Бессмертный полк» стала для россиян неотъемлемой частью празднования победы в Великой Отечественной войне. Интересно, что в прошлом году в Лондоне 9 мая 19-летний студент университета Роyal Holloway, россиянин Михаил Масесов, вместо портрета родственника ветерана принес на шествие транспарант с изображением Иосифа Сталина. Целые семьи сегодня принимают участие в акции. Добрый день, здравствуйте, представляйтесь, знакомимся с вами, с вашей семьей. Здравствуйте, меня зовут Андрей, это моя дочка, это моя жена. Вот мы идем на Бессмертный полк. Здесь вот на фотографии изображены мои дед и прадед, которые служили в Южном фронте. Дед летал на Дальнем Востоке в морской авиации. Ну, Бессмертный полк для нас, безусловно, конечно, очень знаковое событие, поскольку это такая возможность выразить какой-то долг перед теми людьми, которые отдали свою жизнь в этой войне. Ну, слава богу, что и дед, и прадед, они вернулись из этой войны и прожили долгую жизнь. 9 мая одновременно и грустный, и радостный праздник. Какие эмоции у вас сегодня? Ну, безусловно, это, конечно же, праздник. В первую очередь, это положительное событие для нашей страны, поскольку страна победила в этой войне, поэтому, ну, прежде всего, это позитивные эмоции. И гордость. И Бессмертный полк сегодня проходит по всей России и в других городах за рубежом, в некоторых. Насколько это важно, по вашему мнению, насколько важна эта акция? Ну, безусловно, это важно. Ну, согласно новостям, в 40 странах мира прошла эта акция. Это дань памяти тем людям, которые победили в этой войне, победили, ну, такой достаточно дорогой ценой, поэтому это, безусловно, должно сохраняться и спустя долгие годы, и продолжаться уже даже после того, когда, может быть, уже не будет свидетелей тех событий, поскольку, ну, это события, которые стоят того, чтобы его вспоминали. Спасибо вам, хорошего дня. Пусть будет мирное небо над головой, именно для того, чтобы мы могли держать своих детей на руках. Спасибо вам, хорошего дня. В этом году к ряду американских городов, где акция «Бессмертный полк» проходила и раньше, присоединились еще 3 города – Чикаго, Бостон и Пенсильванская Филадельфия. Поскольку сегодня в США обычный рабочий день, акция «Бессмертный полк» состоялась 6 мая. В Японии по понятным причинам не отмечают День Победы. В годы войны это государство было союзником Германии. Но в Японии живет много наших соотечественников и русскоговорящих людей. Поэтому и там в этом году была организована акция «Бессмертный полк», но не в форме шествия. Участники собрались, чтобы почтить память героев в одном из токийских парков. Татарстан районнары да хәтер вахтасына кушылды. Кешеләр Бөек Ватан сугышы солдатларының йөзләрен күрергә һәм хәтерләргә тиешләр дип саныйлар акцияны Нурлат шәһәрендә оештыручылар. Әгәр шәхси архивта фронтовикның фотографиясе сакланган икән, аның фамилиясе, исеме һәм әтисенең исеме белән штендер ясарга кирәк. Билгеле булганча, фронтка киткән 16 мең нурлатлының яртысы кире әйләнеп кайтмаган. Елдан-ел ветераннар рәте кызганычка каршы сирәгәя бара. Үлемсез полк исә алар һәм аларның батырлыгы хөрмәтенә оештырыла. Буа шәһәре үзәгендә узган елларның 9 май көннәрендә сугыш ветераннары, тыйл хезмәтчәннәре, кадет, полиция, яшь коткаручылар сыйныфлары, форпост отряды әгъзалары, медицина училищесы студентлары белән бергә үлемсез полкта мәйдан әйләнде. Шәһәр мәктәпләре укучылары арасында бу көнне мәйданга яу кырында һәлак булган, ана кайткач үлгән бабаларының, әбиләренең, якыннарының зурайтылган портретларын тотып килергә теләк белдерүчеләр саны 100дән артып киткән. Авылларда яшәүчеләр быел да үз җирлекләрендә узучы тантаналарда катнашачаклар. Без үз гомерләре бәрабәренә тыныч тормыш яулаган якташларыбызның һәрберсен белергә тиешбез дип саныйлар Буа шәһәрендә. И вдовы на них не рыдают. Им кто-то приносит букеты цветов. И вечный огонь зажигает. Гафуровлар гаиләсенең дә безгә әйтер сүзе бар, әйдәгез алар белән танышыйк.
Исәнмесез, бәйрәм белән сезне. Гаиләгез белән таныштырып үтсәгез иде. Гафурова Айгөл, иптәшем Дамир, Илнар, Данияр. Иң яшь катнашучылар бу полкның. Бүген сез кемнең портретлары белән? Бүген минем әбиемнең абыйсы бабай Минегалиев Абрар Минегалимов улы һәм Сахапов Заяфетдин Сахапович. Ансы прадедушка була инде. Мин бабам 40-нчы елда армияга чакырылган. Шуннан сугыш башлангач 41-нчы елда инде армияга алып киткәннәр. Bir-iki хатыгына килгән дә аның 42-нчы елда хәбәрсез югалган дип соңгы килгән хәбәре. Шуннан башка берәйбер белмәйбез, таба алмыйбыз. Заяфетдин бабай хакында да. Заяфетдин бабай хакында да бер хәбәр белмәйбез. Әмма сез аның бүләкләнүе турында мәгълүматлар бар дидегез. Әйе, аны интернет шелтәреннән эзләп таптым. Менә бүген үлемсез полк акциясенә чыгуыгызның сәбәбе нәрсәдә? Көндә яңгырлы, салкынчада. Менә шунысы да сезне туктатмаган шушы бәләкәй балаларыгыз белән чыккансыз. Аларның әйтә белмим. Күреп үсүләрен телисез. Күреп үсүләрен телибез. Бабаларыбызның унтылмаганларын алабары күктән күреп торалар дип ышанып калам мин. Рәхмәт бу акцияда катнашуыгыз өчен, интервьюыгыз өчен. Сезне бәйрәм белән тәбрикләйбез. Рәхмәт. Рәхмәт сезне. Һәйкәл куяр дәрәҗәдә муафиq дип әйтергә кирәк, чөнки алар җиңүне якын айткан әсәрләр. Су буйлап, сугыш чорында туган халык җыры. Ул тирән лиризм, эчке сагыш һәм кабатланмас моң белән өртелгән. Шакир Мәҗитовның Сибгат Хәким сүзләренә иҗат ителгән юксыну җыры, Захид Хәбибуллинның Муса Җәлил сүзләренә язылган сагыну җырлары да халыкның күңел халәтенә нык туры килеп, киң яңгыраш ала, тәмам халыклашып китә. Ирсез калган апалар, тол җиңгиләр, ялгыз аналар бу әсәрләрне башкарып, төзәлмәс күңел җәрәхәтенә дәва тапкан. Әлеге җырлар һаман да исәндәр. Алар бүген дә хәтер сагында безнең белән бер сафта атлый. Марш бессмертного полка вне времени и вне политики. Неважно, сколько прошло лет. Главное, что мы помним о той страшной войне, а значит, сделаем все, чтобы не допустить ее повторения. Дорогие телезрители, завершается марш бессмертного полка. Потомки солдат той страшной войны помогли сегодня героям обрести бессмертие. Безмерное спасибо вам, герои тех военных лет. Мы помним вас, и мы по-прежнему вами гордимся. Тик бер өмет, дуслар, сезнең сафта табар соңгы көрәш теләген. Яраланган, ләкин тар куллыкка баш имәгән керсез йөрәгем дип яза Муса Җәлил. Менә шул сүзләр белән без кабат хәтер яңгыртабыз. Данлы елларның кайтавызын искә төшереп, рухи кыйблабызны дөрестлибез. Батырларның даны мәңгелек. Яшәсен җиңүче илебез. Ил күкләребез аяз булсын. Сабыйларның йөзе елмаюлардан балкысын. Үлемсез полк маршының турдан-туры трансляциясе тәмамланып килә, хөрмәтле тамашачылар. Кичке сәгатендә сезне бәйрәм салюты көтә. Аны нәкъ менә биредән 1000 еллык мәйданыннан күзәтергә бик уңайлы булачак диделәр. Һәм әлбәттә, барыгызны да тагын бер мәртәбә бөек җиңүнең 72 еллыгы белән ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Исән-имин булыйк, ил күкләребез аяз булсын, күңелләребез түгәрәк, табыннарыбыз мүбәрәк булсын. А на площади Тысячелетия Казани продолжается праздничный концерт. И праздник продолжается. В 10 часов всех нас ждет 10-минутный салют. Порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.
Никто не забыт и ничто не забыто. Роман Плеханов и театр танца «Мгновение», а также тысячный хор Казани. Дорогие друзья, мы тем временем приветствуем тех, кто прибывает. Прибывает продолжение бессмертного полка. Их сотни, они идут, и мы им аплодируем, потому что они присоединяются к нам. Они так же, как и мы, гордятся ветеранами Великой Отечественной. И говорят: слава победе, слава великому празднику 9 мая. Ну и, конечно, в едином порыве вместе с нами они также будут петь песни фронтовых лет. дорогие друзья, их не сотни, их тысячи, и бессмертный полк до сих пор продолжается. Люди идут, и сейчас на Кремлевской огромное количество людей с портретами своих близких, родных, ушедших, к сожалению, но не забытых нами. Давайте поаплодируем друг другу. Бессмертный полк и поющая Казань. Мы сегодня здесь говорим, вспоминаем и радуемся за то, что живем под мирным небом. И, конечно же, благодарим тех, кто прямо сейчас, в эту секунду, защищает рубежи нашей Родины. Всех офицеров, кто сейчас исполняет свой профессиональный и служебный долг. Им посвящается наша следующая композиция, который называется «Комбат», и исполняет ее Матвей Козин, вокально-инструментальный ансамбль «Волга-Волга» и театр танца «Мгновение». Споем вместе, друзья! «Комбат». А на войне, как на войне, патроны, водка, махорка в цвет. А на войне нелегкий труд, а сам стреляй, а то убьют. А на войне, как на войне, подруга, вспомни обо мне. А на войне не ровен час, а может мы, а может нас. Комбат, Батяня, комбат, ты сердце не прятал за спины ребят. Летят самолеты, танки горят, так бьет ее комбат, Комбат, Батяня, комбат, за нами Россия, Москва и Арбат. Огонь батарея, огонь батальон, комбат ее командует он. Огонь батарея, огонь батальон, огонь батарея, огонь батальон, огонь батарея, огонь батальон, огонь батарея, а на войне, как на войне, солдаты видят мамку во сне. А на войне, да то оно, там все серьезней, чем в кино. Да война, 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 дурная тетка стерва. Эх, война, война идет, а пацана девчонка ждет. Комбат, Батяня, комбат, ты сердце не прятал за спины ребят. Летят самолеты, танки горят, так бьет ее комбат, Комбат, Батяня, комбат, за нами
войне, на войне, как на войне, на войне, как на войне, на войне, как на войне. Эти аплодисменты в адрес всех офицеров, российских офицеров, советских офицеров времен Великой Отечественной войны. Дорогие друзья, мы рады видеть вас и вновь аплодисментами поддержим тех, кто прибывает на площадь Тысячелетия. Бессмертный полк, мы с вами! Biz olqishlab sizni salomlaymiz hamda albatta sizga da. Ham sizning yuzingizda bizning veteranlarimizga ming rahmatlarimizni bildirib, don jurlaymiz. Bayram bilan do'stlar, sizni tag'in bir martaba. С праздником вас, дорогие друзья! С великим и священным праздником 9 мая, День Победы. Как много значит этот день для каждого из нас. И приятно, что сегодня на этой сцене выступают такие юные артисты, дети, которые своими глазами смогут увидеть бессмертный полк, увидеть, как поете вы, как поет тысячный хор Казани, как в едином порыве вся наша страна поздравляет и чествует настоящих героев, героев Великой Отечественной войны. И именно эти дети, все мы мечтают о том, чтобы этот мир был без войн и насилия. И в наших руках, дорогие друзья, создать все максимально возможные и необходимые условия. Для этого нужно быть просто добрым, открытым. И проект «Добрая Казань» способствует именно этому. Дорогие друзья, сегодня в этот прекрасный праздник давайте все вместе дружно сделаем доброе дело. Вы знаете, что недавно в Казани стартовал проект «Добрая Казань». Каждый из вас может зайти на сайт Добромейл и помочь ребенку, взрослому, целой организации, целому фонду. В общем, все в ваших руках, друзья, ведь нас спасет любовь и добро. Именно об этом мы поем в своей финальной песне проекта «Поющая Казань». Песня называется очень просто и жизнеутверждающе. Жить! Да, но сейчас мы сначала приветствуем всех аплодисментами артистов, которые сегодня участвовали в проекте «Поющая Казань». Мария Семенова, Рустем Асаев, Айдар Сулейманов, вокальное трио MIB, вокальное трио Зуля Иля, Анастасия, Игнат Изотов, вокальное трио Версия, Роман Плеханов, Государственный камерный хор Республики Татарстан, а также хор Казани. Ваши аплодисменты, друзья. Все мы, а также танцевальные и вокальный коллективы. инструментальный ансамбль «Волга-Волга», которые скромно стоят сейчас на сцене. Антон Салакаев, но конечно мы о них же. помним. Шоу-театр «Шарм». Ансамбль танца «Татарстан», студия театра танца «Дорога из города» и театр танца «Мгновение». Все эти люди сегодня работают для вас. И это ни в коем случае не конец, друзья. Это лишь финальная песня проекта «Поющая Казань». А далее мы с вами продолжим петь и танцевать любимые песни. Ну а сейчас споем все вместе песню «Жить». Выключить свет. Как можно отнять мать у ребенка, которому 5 лет? Нет, нет, нет. Нет, нет, нет. Человеку знать не дано. Сколько времени будет он жить? Но дано выбирать одно. Как ему с этим временем быть?
Просто жить, друзья, нести добро и любовь к каждому ближнему. Ваши аплодисменты проекту «Поющая Казань». Сегодня мы можем назвать этот проект «Поющие под дождем», но это не важно, друзья. Главное, что вы с нами. И мы вновь приветствуем бессмертный полк аплодисментами все тех, кто сегодня многотысячной армией прошелся по улицам Казани. Бессмертный полк. Священный полк. Biz veteranlarımız bilen gururlanabız. Biz aralarga don jırlıyız. Sizning yuzlarga qarab, sizning mülayim yuzlaringizga, yoqti ko'zlaringizga qarab, biz bu turmushning matur ekanine inanamiz. Ham albatta sizga bek zo'r rahmatlarimizni bildiramiz. Bugungi kunda bizning bilan bo'lganingiz uchun. Дорогие друзья, мы поздравляем вас с праздником и приглашаем на вечернюю программу Дня Победы 9 мая, которая прямо сейчас начнется на ваших глазах. Несмотря на дождь, мы будем работать для вас, петь, танцевать и для того, чтобы каждый почувствовал праздник. Настроение праздника 9 мая, Дня Победы. Еще раз аплодисменты друг другу, дорогие друзья. И аплодисменты артистам, которые сейчас стоят на этой сцене. Мы провожаем их со сцены аплодисментами. Это шоу-театр «Шарм». Ансамбль танца «Татарстан». Студия театра танца «Дорога из города». И театр танца «Мгновение», а также наши великолепные солисты Ксения Романова и Государственный хор Республики Татарстан. А также наши юные участники, которые сейчас стоят на этой сцене. Это наше будущее, это дети, которые так же, как и мы, поздравляют вас с этим замечательным праздником и гордятся, что родились в России.